Мин Ташкент шәһәреннән, Узбекистан, татар иҗтимагый мәдәни үзәгеннән килгәнмен. Шушындый мәдәни эшләр белән, благотворительный акциялар һәм общественная деятельность дигәндә шуңа шөгыльләнәбез. Бик зур араны узып килгәнсез. Менә бу татар яшьләре форумына нинди өметләр, нинди хыяллар белән, нинди теләкләр белән килдегез? Бу Казанга форумга килүем икенче тапкыр. Шуның өчен минем өметләрем яңа танышлар, яңа проектлар, Казанны яңа бер мәртәбә күрергә һәр вакыт шатбыз. Әйтегез әле, Үзбекстанда татар яшьләре активмы, нинди эшләр башкарасыз, гомумән, ничек очрашасыз, ничек бәйрәмнәрне бергә уздырасыз, кыскача шул хакта? Татар яшьләре актив дисәм була, һәр елы благотворительный акциялар. Ветеранларны тәбриклибез байрамнар белән. Менә якында булып үткән балалар өчен Сабантуй, детский дом, шуган барып, шундый акцияларны үткәзеп килгәнбез. Менә бүгенге форумда катнашучы яшьләргә гомумән дөньядагы барлык татар яшьләренә нинди теләкләрегез? Бергә булыйк, татар телен онытмыйк, реваҗландырышка хәрәкәт кылыйк. Шул Казанга килеп, бер-беребез белән танышып, юалмастан оңышлар телим.